2020 елның 5 апрель көнне Урта Терешка авылында гомер кичерүче якташыбыз Мурсяев Расим Зәкәрия улына олы кайгы китерде. 4 бер туган Аксяновлар урамы 53-нче йортта гомер кичерүче пенсионер якташыбызның бер мәлдә бар җыйган тормышы юкка чыкты. Моның сәбәбе кыска ялганыш электр үткәргечләр кушылуы аркасында янгын чыгу. Янгынга каршы көрәш алып барылса да өйне саклап кала алмадылар. Бүгенге көндә пенсионер бер туган сеңлесендә вакытлыча яшәргә мәҗбүр. Ил төкерсә, күл була дигән татар халкы. Бердәмлектә безнең көч. Теләсә нинди күләмдә үз ярдәмегезне күчерә аласыз. Без бердәм булсак, бар кайгыларны да җиңеп чыга алачакбыз. Татар халкы гадәттәгечә бер-берсен бәләдә ялгыз калдырмый. Син, мин, без, алар, барыбыз да битараф калмыйк. Үз ярдәмегезне 8-921-271-75-41 телефон номерына тоташтырган Сбербанк картасына күчерә аласыз. Әлеге карта Розалия Расим кызы Хаметова артына ясалган. Тагын бер тапкыр берләшик. Авыр вакытта читтә калмыйк. Садака дип биргән бер тиен меңләтә кире кайтачак Алла бирсә. Мин үз чиратымнан милләтемнең бердәм булуына ышанам.